Рәхимле, шәфкатьле Аллаһ исеме белән башлыйм эшемне. И кешеләр, сезне бер ата-анадан яратучы Аллаһуга каршылык күрсәтүдән сакланыгыз. Ул Адәм галәйһиссәламның үзеннән хатын яратты ва икесеннән күп ирләрне һәм күп хатыннарны дөньяга чәчте. Яна Аллаһуга тақвалык кылыгыз ки, үзегез ул Аллаһ исеме белән бер-берегездән сорыйсыз, ягъни Аллаһ ризалыгы өчен бир, сүземне тыңла дисез. Шулай булгач, Аллаһуны зурлагыз ва якын кардәшләр хакыннан сакланыгыз. Бит Аллаһ сезнең барча эшләрегезне тикшереп күзәтүче. Ятимнәр малын үзләренә бирегез. Ләкин яхшы малга начар мал кушып бирмәгез һәм үз малларыгызга кушып ятимнәр малын ашамагыз. Дөрестлектә, ятимнәр малын ашау зур гөнаһтан саналды. Кылырга курыксагыз, ятим булган кызлардан күңелегезгә хуш килгәнен үзегезгә никах кылып алыгыз. 2-шәр, 3-шәр һәм 4-тәр кылып, әгәр гаделлек кыла алмабыз дип курыксагыз, фақат берне генә никахланыгыз. Әгәр бергә дә гаделлек кыла алмасагыз, ул вакытта сатып алган кәнизәкләрегез җитәр. Югарыдагы хөкемнәр ышанычлырактыр хактан үтеп китмәвегез өчен. Сөйләшеп, ризалык белән бирергә өстегездән алган мәһәрне хатыннарыгызга бирегез. Әгәр хатыннарыгыз риза булып, мәһәрдән бер өлеш бирсәләр, рәхәтләнеп ашагыз. Малларыгызны диваналарга бирмәгез. Ягъни акча белән файдалана белмәгән кешегә акча бирмәгез. Бит Аллаһ сезгә дөнья малын көн күрү өчен бирде. Исрафтан сакланыгыз. Ул диваналарны ашатыгыз, киемнәр кидерегез, яхшылап тәрбияләгез һәм йомшак сүзләр әйтегез. Ятимнәрнең акылларын тәҗрибә кылыгыз, никахланырга яраклы булганга чаклы. Аларның акыллары камилләшкәнен күрсәгез, малларын үзләренә кайтарып бирегез. Хыянат ва мәкр юл белән ятимнәр малын ашамагыз. Бай кеше сакларга алган ятимнәр малын аз гына да ашамасын. Ятимнәр малын сакларга алган кеше фәкыйр булса, инсаф белән зарурият кадәр генә ашасын. Ятимнәр малын үзләренә тапшырганда шаһидләр алдында тапшырыгыз. Бит һәр кемнең гамәлен белеп хисап кылырга Аллаһ үзе җитәдер. Ата-анасы ва якын кардәшләре калдырган малдан ирләргә өлеш булыр. Ва хатыннарга да ата-анасы ва якын кардәшләре калдырган малдан өлеш булыр. Мал күп булса да, аз булса да. Калган малны тиешле кешеләргә тапшыру диндә фарыз булды. Ләреннән төзелгән батил динне тотучылар һәлак булырлар. Хәсрәттә, газапта калырлар. Ул Аллаһ сезгә 4 аяклы хайваннар бирде. Бәгъзеләренә утырып йөрисез ва бәгъзеләренең итләрен, сөтләрен ашыйсыз. Ва аларда сезнең өчен күп файдалар бар. Ва әйберләрегезне ул хайваннар өстенә салып сәфәрләрдә йөрисез, шулай ук сәүдә товарларыгызны хайваннарга ва көймәләргә төяп озын юлларга барасыз. Үлгән кешенең малын бүлгәндә, мирас малыннан өлеше булмаган ятимнәр, мискиннәр һәм якын кардәшләр килсәләр, аларга да күңелләре хушланырлык мал бирегез һәм аларга күркәм сүзләр әйтегез. Ятимнәр малын ашаудан курыксыннар шул кешеләр, әгәр үзләреннән зәгыйф яки сабый бала калса. Үзләренең балалары өчен калган малны залимнәр ашавыннан куркыр иделәр. Аллаһудан курыксыннар, ятимнәр малын ашамасыннар. Бидгать гамәлләрне сәбәп итеп, яки башка зулым юлы белән ятимнәр малын ашаган кешеләр ахирәттә әлбәттә карыннарына утны ашарлар һәм бик тиз җәһәннәм утына керерләр. Аллаһ балаларыгыз хакында булган мирасны бәян итәдер. Үзегез үлеп, балаларыгыз калганда, ир балага хатыннарга биргәннең 2 өлеше бирелер. Әгәр бар да хатын булып 2дән артык булсалар, аларга малның 3дән 2 өлеше бирелер. Әгәр бер генә кыз булса, аңа калдырган малның яртысы бирелер. Әгәр мәйтнең баласы булмаса, ата-анасы варис булыр. Анага 3дән 1 өлеше, калганы атага булыр. Әгәр мәйтнең бер туган кешеләре булса, анасына 6дән 1 өлеш тияр. Мәйтнең әйткән васыятын ва бурычларын үтәгәннән соң гына мирас малы бүленер. Ата-ана һәм угылларыгызның кайсылары сезгә якынрак, файда итү йөзеннән сез белмисез, һәм кайсысына күпме мал тиешле икәнне дә белмисез. Әлбәттә, Аллаһ белеп хөкем итүче. Әгәр хатыныгыз үлеп малы калса, баласы булмаса, калган малның яртысы сезгә булыр. Әгәр баласы булса, калган малның сезгә 4дән 1 тияр, васыятларын ва бурычларын үтәгәннән соң.
Калдырган малыгыздан хатыныгызга 4/1 тияр. Әгәр балагыз булмаса. Әгәр балагыз булса, хатыныгызга калдырган малның 8/1 тияр. Әйткән васиятегезне вә бурычларыгызны үтәгәннән соң. Әгәр мирас алачак ир яки хатын кәләлә булсалар, ягъни атасыз, анасыз һәм баласыз булсалар, аларның бер туган ир яки кыз кардәшләре булса, ир кардәшләренә дә, кыз кардәшләренә дә 6/1 тияр. Әгәр үлгән кешенең бер туган кардәшләре 2дән артык булса, мәйеттән калган малның 3/1 өлеше һәммәсенә тигез бүленер. Васиятларын вә бурычларын үтәгәннән соң гаделлек белән. Мирас малын Коръән күрсәткәнчә бүлү Аллаһудан фарыз ителде. Аллаһ белүче вә миһербанлы. Мирас малы хакындагы хөкемнәр Аллаһның сызган чигедер. Берәү Аллаһуга һәм аның рәсүленә итагать итсә, Аллаһ аны асларыннан елгалар агучы җәннәтләргә кертер. Алар анда мәңге калырлар. Моңа ирешү өстенлекнең иң олысыдыр. Берәү Аллаһуга вә рәсүленә карышып гасый булса, һәм Аллаһ чигеннән үтеп китсә, Аллаһ аны җәһәннәмгә кертер мәңге калганы хәлдә, һәм аңадыр рисвай итүче газап. И мөэминнәр, хатыннарыгыздан бер хатынның зина кылганлыгы беленсә, үзенә белдермичә күзәтегез вә үзегездән 4 гадел ирне шаһид итеп билгеләгез. Ул хатынның эшен ачыклар өчен. Әгәр зина кылулары дөресләнсә, аларны үлгәннәренә чаклы, яки Аллаһудан берәр хөкем килгәнче төрмәгә бикләгез. Зәкәрле вә фәҗрле 2 кеше зина кылсалар, аларга хурландыра торган сүзләр әйтегез. Әгәр тәүбә итсәләр вә бу эшләрен кабатламаска сүз бирсәләр, аларга газап бирүдән тыелыгыз. Шиксез Аллаһ тәүбәне кабул итүче һәм рәхмәт кылучы булды. Наданлык белән харам эшләрне эшләгән кешеләр өчен тәүбә итмәк, Аллаһуга һәм Аллаһудан гына гафу сорау һәм дә аңа итагать итеп төзәлү һәр кемгә фарыздыр. Харам эшләрне эшләүчеләр яки фарыз гамәлләрне калдыручылар тизлек белән тәүбә итеп төзәлсәләр, шул кешеләрне Аллаһ гафу итәр. Аллаһ хаким һәм белүче. Үлем галәмәтләре күренә башлагач кына тәүбә итүчеләрнең һәм күфр хәлдә үлгән кешеләрнең тәүбәләре һич кабул түгел. Ул кешеләргә рәнҗетүче газапны хәзерләп куйдык. И мөэминнәр, хатыннарны көчләп мирас урынына тоту сезгә хәләл түгел. Ягъни ире үлгән хатынның теләге булса, иргә китсен. Әгәр хатыныгызны яратмасагыз, җәберләп тутмагыз, мәһәрен биреп талак кылыгыз. Айырган хатыныгызны икенче иргә барудан тыймагыз. Биргән мәһәрләрегезне алып китүләреннән куркып, мәгәр ачык зина кылсалар, мәһәрләрен бирмәсәгез дөрес булыр. Никахыгызда булган хатыннар белән яхшы мөгамәләдә булыгыз, гәрчә аларны бик яратмасагыз да. Өметледер сез яратмаган нәрсәдә Аллаһның күп яхшылык кылмаклыгы. Әгәр хатыннарыгызны талак итеп, икенче хатын ала торган булсагыз, талак кылыначак хатыныгызга мәһәрне күп биргән булсагыз да, мәһәрдән һич нәрсә алып калмыйча һәммәсен биреп җибәрегез. Талак ителгән хатынның мәһәрен алу дөрес дигән сүз ялган вә ачык зур гөнаһ булса да, мәһәрне алып калырсызмы? Талак кылган хатыннарыгыздан үзегез биргән мәһәрне ничек уялмыйча, Аллаһдан курыкмыйча кире алырсыз? Дөреслектә бер-берегезгә кушылдыгыз, һәм ул хатыннар никах вакытында сездән авыр гахетне алдылар. Атагыздан калган хатынны, ягъни атагыз айырган үги анагызны никахланмагыз. Үткән җаһилияттән башка, ягъни мондый хәлләр җаһилият заманында булып үтте. Ул эш әлбәттә фәхиш һәм ачулы эштер, һәм ул эшне эшләгән кешенең юлы кабахат юлдыр. И мөэминнәр, сезгә никахланырга харам булды. Аналарыгыз, аларның аналары вә кызларыгыз, кызларыгызның кызлары, бер туган апагыз вә сеңелегез, атагызның бер туган апалары вә сеңелләре, анагызның бер туган апалары вә сеңелләре, бер туган ир кардәшләрегезнең кызлары, бер туган кыз кардәшләрегезнең кызлары, күкрәк сөтен имезүче үги аналарыгыз һәм аларның кызлары, хатыннарыгызның аналары, өйегездә тәрбия ителә торган үги кызларыгыз, ягъни хатыныгызга ияреп килгән кызлар, әгәр ул хатынга якынлык кылган булсагыз. Әгәр ул хатынны никахлангач якынлык кылмыйча талак кылсагыз, аның кызын никахлануыгызда сезгә гөнаһ юк. Дәхи аркагыздан килгән үз угылыгызның хатыннары һәм бер туган 2 кызны бергә җыеп никахлану,
Мәгәр бу эшне исламга хәтле эшләдегез, исламга кергәч гафу ителдегез. Шиксез, Аллаһ ярлыкаучы ва шафагать итүче. Яна ире булган хатыннар сезгә харам булды, мәгәр сугышта әсир төшкән ирле хатыннар хәләлдер. Дәхи 4тән артыкны алу ва ислам динендә булмаган хатынны алу һәм харам талак белән талак ителгән хатынны алу. Ушбу күрсәтелгән хатыннар сезгә харам булды. Башка хатыннар сезгә хәләл булды. Мәһәр биреп өйләнегез яки җария итеп сатып алыгыз. Зинадан ва зулымнан сакланган хәлдә яхшы мөгамәлә белән яшәр булсагыз. Никахы хәләл булган хатыннардан вакытлыча никахланып файдаланырга теләсәгез, мәһәрләрен биреп никахланып файдаланыгыз. Бу хөкем башта йөрсә дә соңра бәрелде. Мәһәр күләмен ва никах вакытын билгеләп, ризалашканнан соң яна ризалашып, мәһәр күләмен ва никах вакытын үзгәртсәгез, сезгә гөнаһ юк. Аллаһ әлбәттә һәр нәрсәне белеп хөкем итүче булды. Сезләрдән берегез фәкыйрь булып, азат булган кызны яки хатынны алырга көче җитмәсә, ул сезнең кулыгызда булган мөэминә кәнизәкләрдән никахлансын. Сезнең иманыгызны Аллаһ белүчерәк. Азат булсагыз да, кул булсагыз да бер диндәсез. Кәнизәк хатыннарны хуҗаларның рөхсәте белән никахланыгыз һәм көчегез җиткән хәтле мәһәр дә бирегез. Ләкин ул кәнизәкләр әшкәрә яки яшерен зина кылучы булмасыннар һәм зина кылучылар белән әшкәрә дә, яшерен дә дус булмасыннар. Әгәр бу эшләрне эшләсәләр, әлбәттә аларга никахлану дөрес булмыйдыр. Әгәр ул кәнизәк хатыннар ирләре була торып зина кылсалар, аларга азат хатынга бирелгән җәзаның яртысы бирелер. Кәнизәкләргә никахлануның дөрестлеге зинадан куркучыларыгызгадыр. Әгәр кәнизәкләргә никахланудан сабыр итсәгез, әлбәттә сезнең өчен хәерле. Аллаһу Тәгалә әлбәттә тәүбә итеп төзәлүче мөэминнәрне ярлыкаучы һәм рәхмәт кылучыдыр. Аллаһу Тәгалә сезгә үзенең хөкемнәрен ачык бәян кылырга һәм Коръән тәрбиясе белән әүвәлге чын хакыйкый мөселманнар юлына күндерергә һәм дә тәүбә итеп төзәлүегез бәрабәрендә сезне ярлыкарга телидер. Аллаһ белүче һәм хөкемче. Аллаһ сезнең тәүбә итеп төзәлүегезне тели. Шәһвәткә ияреп, азгынлыкта булган кешеләр сезнең чиктән нык үтүегезне яки ерак адашуыгызны телиләр. Аллаһ сезгә тормышта һәм диндә җиңеллекне тели, ягъни җиңел яшәргә, җиңел дин тутарга юл күрсәтә. Кеше әлбәттә зәгыйф, көчсез булып яратылды. И мөэминнәр, үзара малыгызны хыянат, зулым юллар белән ашамагыз. Мәгәр риза булышканыгыз хәлдә сәүдә белән кәсеп итеп ашагыз. Яна үз-үзегезне яки дин кардәшләрегезне үтермәгез. Дөреслекдә Аллаһ сезнең өчен рәхимле булды. Берәү кеше хакын ашаса, яки үзен, я башка мөселманны үтерсә, ягъни бу эшләрне дошманлык ва зулым юллары белән эшләсә, аны тиздән җәһәннәм утына салырбыз. Аллаһуга бу эш җиңел булды. Әгәр Аллаһ тыйган гөнаһлы эшләрнең зурларыннан саклансагыз, ягъни фәхиш, харам һәм бидгать гамәлләрдән ерак булсагыз, җиңелрәк гөнаһларыгызны изге гамәлләрегез белән җуярсыз һәм сезне хөрмәтләп җәннәтләргә кертирбез. Аллаһ кайберләрегездән артык кылган нәрсәгә өметләнмәгез. Ягъни Аллаһ берегезгә дәрәҗә бирсә, аңа хөсетлек кылмагыз. Аллаһ ирләргә дәрәҗәне 2 өлеш бирде. Хатыннар, сез ирләр дәрәҗәсенә үрелмәгез һәм ирләр киемен кимәгез. Ирләргә үзләре кылган гамәлләренең әҗре насыйп булыр. Хатыннарга да үзләре кылган гамәлләрнең әҗре насыйп булыр. Хаклыктан уңышка ирешүне Аллаһның фазиләтеннән сорагыз. Дөреслекдә Аллаһ һәр нәрсәне белүче булды. Ата-анадан һәм якын кардәшләрегездән калган малны бүлеп ала торган варислар кылдык һәр бер гаиләдә. Кайбер дуслар, кайсыбыз әүвәл үлсә, үлгәнебезнең малы исән калганыбызга булыр дип ант итештеләр. Исән калган дустына үз өлешен бирегез. Калган малның 6дан 1 тияр. Дөреслекдә Аллаһ һәр нәрсәгә шаһид булды. Ирләр хатынга әдәп, тәрбия бирмәк өчен каимнәрдер. Аллаһ мәхлукларны кайберләреннән артык кылу белән ирләр акылда, куәттә хатыннардан үстен булды. Һәм малларын хатыннарга инфак кылу белән дә ирләрнең дәрәҗәсе өстендер. Изге хатыннар Аллаһуга һәм ирләренә итагать итәрләр, ирләре өйдә булмаганда Аллаһ саклавы белән малларын һәм үзләрен сакларлар, һичбер хыянәткә бармаслар. Әгәр хатыннарыгыз итагатьсез булып, азуларыннан курыксагыз,
яки берәр яман эшләрен белсәгез, аларны вәгазьләгез. Итагатьсезләргә Аллаһның ачуы һәм газабы бар икәнлеген белдерегез. Вәгазьләгәннән соң төзәлмәсәләр, түшәкләрендә ялгыз калдырыгыз, ягъни якынлык кылмагыз. Моннан соң да төзәлмәсәләр, аларга сугыгыз. Бу җәза аларга фарыз гамәлләрне үтәмәсәләр яки берәр харам эшне эшләсәләр тиешледер. Әгәр хатыннарыгыз сезгә итагать итсәләр яки явызлыкларыннан соң төзәлсәләр, алар зарарына юл эзләмәгез, ягъни хаксыз җәберләмәгез. Әлбәттә, Аллаһ бөек һәм олы булды. Әгәр ир белән хатын арасында фитнә һәм дошманлык туса, шул вакытта тормышлары бозылудан курыксагыз, гаделлек белән тикшереп араларын төзәтү өчен ирнең якыннарыннан бер гадел кешене һәм хатын ягыннан бер гадел кешене билгеләгез. Әгәр билгеләнгән кешеләр ир белән хатын арасын чын күңелдән төзәтергә теләсәләр һәм төзәтү өчен бүтән чараларны кылсалар, Аллаһ тәүфыйк биреп, ир белән хатын арасына дуслыкны салыр. Дөреслектә, Аллаһ кешеләрнең гамәлләрен белүче һәм күңелләрендәге теләкләреннән хәбәрдар булды. Аллаһның үзенә ихлас гыйбадәт кылыгыз. Аңа һич кемне һич нәрсәне тиңдәш кылмагыз. Аннары ата-анага изгелек итегез һәм якын кардәшләрегезгә, ятимнәргә, мискиннәргә, кардәш булган күршеләрегезгә һәм кардәш булмаган күршеләргә дә изгелек итегез. Шулай ук сәфәрдә ят юлдашларга, үзегезгә кунак булып килгән юлчыларга һәм хезмәтче кулларыгызга изгелек итегез. Тәкәбберләнеп мактанучыны Аллаһ әлбәттә сөйми. Ул мактанучылар һәр вакыт саранлык кылалар. Кешеләрне дә саранлыкка өндиләр, һәм Аллаһ рәхмәт кылып биргән байлыкны һәм белемне кешеләрдән яшерәләр. Аллаһ биргән нигъмәтләр белән мактанып, күфран нигъмәт кылучы, үзен зур тоткан ахмакларга хур итүче газапны әзерләдек. Аллаһуга һәм ахирәткә ышанмаучыларда дөнья дәрәҗәсе өчен кешеләргә малларын рия белән бирәләр. Алар шайтан куштаннарыдыр. Бер кешенең якын дусты шайтан булса, ул шайтан нинди яман дустыр. Шулай булгач, Коръән белән гамәл кылмыйча, шайтанга дус булмагыз. Бәлки, Коръән белән гамәл кылып, шайтанга душман булыгыз. Рия белән мал бирүчеләр, әгәр Аллаһуга ышанып гыйбадәт кылсалар, ахирәткә ышанып әзерлек күрсәләр, һәм аларга Аллаһ биргән байлыктан риясыз, фақат Аллаһ ризалыгы өчен генә мохтаҗларга һәм Аллаһ юлына бирсәләр, нинди зыян күрер иделәр? Аллаһ аларның эшен белүче булды. Аллаһ бәндәләренә тузан хәтле дә зулым итми. Бәлки бәндәләр Аллаһуга карышып үзләренә зулым итәләр. Әгәр ул тузан бөртеге хәтле эш изгелек булса, Аллаһ ул изгелекне арттырыр һәм рәхмәтеннән олы әҗерне бирер. Ни кылырлар, Коръән белән гамәл кылмаган кешеләрнең хәле ничек булыр? Һәрбер өммәтнең үзләреннән шаһидләр китергән чагыбызда, Аллаһуга итагать кылмаган кешеләр ни әйтерләр? Яна и Мөхәммәд галәйһиссәлам, сине өммәтеңә шаһид итеп китергән чагыбызда, Коръән белән гамәл кылмаган өммәтең ни әйтер? Ахирәттә хисап көнендә Аллаһуга, Коръәнгә ышанмаучылар яки ышанып та Коръән белән гамәл кылмаган кешеләр һәм алар Рәсүлгә дә каршылык күрсәттеләр. Әнә шундый кешеләр туфрак булуны, җир алар белән тигез булуны теләрләр. Дәхи, дөньяда чагыбызда Аллаһ сүзләре булган Коръән хөкемнәрен яшермәгән булсакчы диярләр. И мөэминнәр, исерткеч ишеп исереп, ни сөйләгәнегезне белмәсәгез, намазга якын бармагыз. Ул вакытта хәмер харам түгел иде. Шул сәбәпле кайбер сахабәләр исерек хәлдә намаз укып, аятны хата укыдылар. Яна җүнүб хәлдә гусылсыз намазга якын бармагыз. Мәгәр озын сәфәрдә су тапмасагыз, таяммум белән укырсыз. Әгәр сырхау булсагыз, яки сәфәрдә булсагыз, я берәрегез даладан кайтса, паклыгы булмаса, яисә хатыннарыгызга якынлык кылсагыз, тәһарат алырга яки гусылләнергә су тапмасагыз, ул вакытта пак җиргә ике кулыгыз белән сугыгыз һәм йөзегезне вә кулыгызны сыйпагыз. Шиксез, Аллаһ сезнең кимчелекләрегезне ярлыкаучы һәм гафу итүче булды. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, күрәсеңме? Аллаһ китабыннан өлеше бар яһуд һәм насара адашмакны сатып алалар, һәм сезнең дә хак юлдан адашуыгызны телиләр. Коръән белән гамәл кылмаган мөселманнар да алар кебек адашкан булалар. И мөэминнәр, сезнең душманнарыгызны Аллаһ белүчерәктер. Сезгә Аллаһ җитәр эшләрегезне башкарырга һәм Аллаһ җитәдер сезгә ярдәм бирергә. Яһудләрдән кайберләре Тәүраттагы Аллаһ сүзләрен урыннарыннан үзгәртәләр һәм Мөхәммәд галәйһиссәламгә әйтәләр: "Сүзеңне ишетәбез,
ләкин киресенчә эшлибез, һәм бездән ишетергә үзең риза булмаган яман сүзләрне ишет, диләр. Алар телләре белән рәгыйнә диләр. Бу сүз безгә илтифат ит дигән мәгънәдә булса да, алар аны Мөхәммәд галәйһиссәламнан ва ислам диненнән көләр өчен әйтәләр иде. Әгәр яһүдләр: "Эй Мөхәммәд галәйһиссәлам, син риза булачак сүзләрне бездән ишет. Без Коръән сүзләрен ишеттек, Аллаһуга һәм сиңа буйсындык, безгә рәхмәт каравы белән кара", дисәләр, һәм Коръән белән гамәл кылсалар, әлбәттә алар өчен хәерле булыр иде, һәм һидаятта таза туру булыр иде. Ләкин Коръәнне инкар кылулары белән Аллаһ аларны ләгънәт кылды. Ул яһүдләрдән бик азлары гына Коръән белән гамәл кылып мөэмин булырлар. И китап бирелгән яһүдләр, без иңдергән Коръәнгә ышаныгыз. Үзегездә булган Тәуратка да ышанганыгыз хәлдә, йөзләрегезне каралтмас бурын ул кара йөзләрне артларындагы адашу юлларына дүндерербез. Яки шимбә көн Аллаһ хөкемен бузган кешеләрне ләгънәт кылганыбыз кебек, сезне дә ләгънәт кылмас бурын иман китереп, Коръән белән гамәл кылыгыз. Аллаһ әмре үтәлмеш булды. Аллаһ үзенә тиңдәшлек кылуны гафу итмәс. Тиңдәшлек кылудан башка гынаһларны үзе теләгән кешедән гафу итәр. Бер кеше Аллаһуга кемнедер нәрсәнедер тиңдәш кылса, дөреслектә ул Аллаһуга олы ялганны ифтира кылган буладыр. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, күрәсеңме үзләрен гөнаһтан пак санаган кешеләрне? Минем гөнаһым юк дип мактанучыны Аллаһ һич яратмый. Бәлки Аллаһ үзе теләгән кешене ярлыкап гөнаһлардан паклар. Аллаһ паклagан кешеләр ахирәттә фатил хәтле дә зулым ителмәсләр. Фатил дип хөрмәт эшенең ярыгындагы ак җипкә әйтәләр. Карагыл, безнең Аллаһ хузурында гөнаһыбыз юк дип ничек Аллаһуга ялганны нисбәт кылалар? Аларның зур гөнаһлы булулары өчен ялган сөйләүләре җитәдер. Тәураттан өлеш бирелгән яһүдләрне күрәсеңме? Алар ясалма мәгъбүдләргә һәм ялган хөкемнәргә ышаналар. Әнә шул яһүдләрне Аллаһ ләгънәт кылды. Аллаһ бер кешене ләгънәт кылса, ул кеше туры юлны тапсын һәм газаптан кутылсын өчен һич тә ярдәмчене тапмассың. Ул яһүдләрнең байлыклары булса иде, әлбәттә алар нәкыйрә хәтле нәрсә дә башка кешеләргә бирмәс иделәр. Ягъни алар бик сараннар. Нәкыйрә дип хөрмәт эшенең өстендәге ноктага әйтелә. Ә ул яһүдләр кешеләргә хөсетлек кылалармы? Ул кешеләргә Аллаһ үз фазиләтеннән нигъмәтләр яки дәрәҗә биргәне өчен. Дөреслектә Ибраһим балаларына китап бирдек, ислам диненең хөкемнәрен өйрәттек һәм зур байлык бирдек. Яһүдләрнең кайберсе Коръәнгә ышанды, кайберсе ышанмады. Коръәнне инкар кылучыларына газап йөзеннән ут кыздырылган җәһәннәм җитә. Аятларыбызны инкар кылучыларны әлбәттә тиздән җәһәннәм утына салырбыз. Һәр кайчан тиреләре янып бетсә, тәннәренә яңадан тире үстерербез, газапның катысын татысыннар өчен. Аллаһ үч алуда көчле һәм гаделлек белән хөкем итүчедер. Әмма иман китереп, Коръән тәгълиматы белән изге гамәлләр кылган кешеләрне тиздән асларыннан елгалар агучы җәннәтләргә кертирбез. Анда мәңге калганнары хәлдә аларга җәннәтләрдә пак, гүзәл хатыннар булыр һәм аларны рәхәтлек күләгәсенә кертирбез. Дөреслектә, Аллаһ әманәтләрен әһелләренә тапшырырга сезгә әмер итәдер һәм кешеләр арасында хөкем итсәгез, гаделлек белән хөкем итегез диядер. Аллаһның сезне Коръән белән вәгазь кылуы ни хуш нигъмәттер. Әлбәттә, Аллаһ сүзләрегезне ишетүче, эшләрегезне күрүче булды. И мөэминнәр, Аллаһуга итагать итегез һәм Рәсүлгә итагать итегез. Шулай ук үзегездә булган Коръән белән гамәл кылып, Коръән дәлилләре белән әмер итүче дини хуҗалыкларыгызга да итагать итегез. Әмма дин эшләрендә Коръән белән гамәл кылмаучыга итагать кылыш юк. Әгәр бер дини мәсьәләдә бәхәсләшсәгез, ул мәсьәләне Аллаһ китабы Коръәнгә кайтарыгыз. Әгәр Коръәндә ачык хөкем табылмаса, ул вакытта Рәсүл галәйһиссәламның гамәленә кайтарыгыз. Әгәр Аллаһуга һәм ахирәт көненә ышансагыз, әнә шулай һәр эшне Коръән, сөннәт үлчәве белән хәл итсәгез, сезнең өчен хәерле һәм ахыр нәтиҗәсе күркәмдер. Бу аятта ачык мәгълүм булды ки, көчле иман, дөрес дин Коръән, сөннәт белән гамәл кылганда гына буладыр. Коръән, сөннәт белән гамәл кылмау Аллаһуга һәм ахирәт көненә иманның юклыгына дәлил була аладыр. Күрәсеңме? Алар сиңа иңдерелгән Коръәнгә һәм синнән әүвәл иңдерелгән китапларга да ышанабыз дип синең белән бәхәсләшәләр.
Әмма үзләре Аллаһудан башка берәр мәхлуктан хөкем иттерүне телиләр. Алар Аллаһудан башканы илаһ тотуны инкар кылыгыз дип боерылдылар. Шайтан аларны Аллаһудан башка бер мәхлуктан хөкем иттереп, бик ерак адаштыру белән адаштыруны телидер. Әгәр мунафикларга әйтелсә, Аллаһ индергән Коръәнгә һәм Расул галәйһиссәламның хөкемнәренә килегез дип, шул вакытта күрерсең, алар синнән ныклап баш тарту белән баш тартырлар. Әгәр ул мунафикларга үзләре кылган явызлыклары сәбәпле бер каза килсә, яки хөкем лазым булса, күр, ничек мөгамәлә кылырлар. Гомәр радиллаһу анһу бер мунафикның башын кисте. Ислам зарарына мунафиклар тарафыннан салынган мәчетне Мөхәммәд галәйһиссәлам җимерде. Шуннан соң мунафиклар синең яныңа килделәр һәм Аллаһ исеме белән ант итеп әйттеләр: Без бернинди яманлыкны теләмәдек, фақат яхшылыкны һәм тәүфикны теләдек дип. Ул мунафикларның күңелләрендә булган бузык ниятләрен Аллаһ бик яхшы белә. Син аларны Коръән белән вәгазь кыл. Әгәр вәгазьне кабул кылмасалар, аларның эшләре турында каты әйтеп, 200 икәнлекләрен үзләренә белдер. Раббың исеме белән ант итеп әйтәм: Мөселманнар үзара бәхәсләшкән эшләре турында, и Мөхәммәд галәйһиссәлам, синнән хөкем иттермичә чын иманлы була алмаслар. Алар синең хөкемеңә күңелләрендә шик калдырмаслар һәм синең хөкемеңә чын күңелдән риза булып мөселман булырлар. Әнә шул эшне эшләгәнгә чаклы камил мөмин булмаслар. Әгәр мөшрикләргә һәм мунафикларга үзегезне үзегез үтерегез яки йортларыгызны ташлап чыгыгыз дип боерсак, бу эшне алардан бик азлары эшләр иде. Әгәр дин тотучылар бар да Аллаһ вәгазы белән вәгазләнеп гамәл кылсалар, әлбәттә хәерле һәм туры юлда туру булыр иде. Әгәр чын күңелдән Аллаһ һәм Расул хөкемнәренә риза булып, Коръән сөннәт дәлилләре белән гамәл кылучы булсалар, әлбәттә аларга үз хузурыбыздан олы әҗерләр, ягъни җәннәт нигъмәтләрен бирер идек. Һәм дә аларны туры юлга күндерер идек. Аллаһуга һәм Расулгә итагать иткән мөминнәр, Аллаһ нигъмәтләгән пәйгамбәрләр, турылык белән алга чыккан сиддикләр, Аллаһ юлында сугышып шәһид булган мөминнәр белән җәннәттә бергә булырлар. Шушы 4 төрле затларга юлдаш булу ни күркәм, ни хуш юлдашлыктыр. Бу фазилат Аллаһудан, ягъни Аллаһуга һәм Расулгә итагать кылучыларның җәннәттә бөек дәрәҗәле затлар белән бергә булулары Аллаһуның рәхмәтеннәндер. Бу 4 төрле затлар янына җәннәткә керергә кем тиешлерәк икәнен белергә Аллаһ җитәдер. И мөминнәр, сугыш коралларыгызны алыгыз да дошманга каршы төркем барыгыз, яки барыгыз да җыелып бергә барыгыз. И мөминнәр, дөреслекдә сезнең арагызда сугышка кичигеп баручы яки бөтенләй бармаучы мунафиклар бар. Сезгә сугышта кайгы ирешсә, сугышка чыкмаган мунафик шатланып әйтте: Мөселманнар белән бергә сугышка чыкмавым сәбәпле Аллаһ шиксез миңа ингам кылды. Әгәр сугышка барган булсам, миңа да кайгы ирешкән булыр иде дип. Әгәр сезгә сугышта Аллаһның рәхмәте белән җиңү һәм ганимәт малын алу фазилаты ирешсә, ул мунафик гүя сезнең бер вакытта да бергә булмаган төсле әйтер: Кашки мин мөселманнар белән бергә сугышта булган булсам, зур максатыма ирешкән булыр идем дип. Мөминнәр Аллаһ юлында сугыш кылсыннар, ахиратны дөньяга саткан, алыштырган кешеләр белән. Әгәр бер мөмин Аллаһ юлында сугышып үтерелсә, яки кафирне җиңсә, ул мөмингә тиздән җәннәт нигъмәтләрен бирербез. И мөминнәр, ни булды сезгә Аллаһ юлында сугышмыйсыз? Ни булды сезгә кафирләр кулында әсир булган зәгыйф ирләрне, хатыннар һәм балаларны коткару өчен сугышмыйсыз? Ул зәгыйф ирләр: Эй Раббыбыз, хуҗалары залим булган шәһәрдән безне чыгар диләр. Яна ул зәгыйфләр: Эй Раббыбыз, безне залимнар кулыннан коткаручы бер вәли бир һәм үз хузурыңнан безгә ярдәм дә бир диләр. Иманлы кешеләр Аллаһ юлында сугышырлар, әмма имансызлар шайтан юлында сугышырлар. Шайтан дуслары, имансызлар белән сугышыгыз. Дөреслекдә шайтанның хәйләсе зәгыйф булды, шуның өчен иманлы кешеләрне куркыта алмас. Әйя, күрдеңме? Кулларыгызны сугыштан тыегыз, намазларыгызны үтәгез һәм зәкатларны бирегез дип әйтелгән мөселманнарны. Аларга сугыш фарыз ителгәч, алардан бер төркем сугыштан куркыр булды. Аллаһудан курыккан кебек, яки Аллаһудан да артыграк куркыр булды.
Сугыштан курыккан мөселманнар әйттеләр: "Эй Раббыбыз, ни өчен безгә сугышны фарыз кылдың? И, кәшки сугышны фарыз кылмыйча, безләрне бераз тыныч яшәткән булсаңчы", дип. Әйт: "Дөнья файдасы бик аз, ахират исә тәкъвалар өчен бик тә хәерледер, һәм сез тәкъва мөэминнәр аз гына да зулым кылынмассыз. Кай урында булсагыз да сезгә үлем ирешер. Әгәр күккә терәлгән, бик таза төзелгән кыл эчендә булсагыз да. Әгәр мунафикларга ганимәт малы кебек нигъмәт ирешсә, бу нигъмәт Аллаһудан", диләр. Әгәр аларга каза, кайгы ирешсә, "И Мөхәммәд галәйһиссәлам, бу кайгы безгә синең шомлыгыңнан иреште", диләр. Син әйт: "Кемнәргә нәрсә ирешсә дә, һәммәсе дә Аллаһудан", дип. Ни булды бу кавемгә? Аллаһуның ачык аңлаешлы хак сүзләрен аңларга һәм кабул итәргә якын да килмиләр. Әгәр яхшылыктан сиңа бер шатлык ирешсә, ул шатлык Аллаһудан. Әгәр казадан бер кайгы ирешсә, бу кайгы үзеңнең кимчилегеңнәндер. Янә сине, и Мөхәммәд галәйһиссәлам, бөтен дөнья кешеләренә ислам динен өйрәтер өчен илче итеп җибәрдек. Кешеләрнең бөтен эшләрен күреп белеп торырга Аллаһ үзе җитәдер. Бер кеше рәсүлгә итагать итсә, Аллаһуга итагать иткән буладыр. Ва бер кеше рәсүлгә итагать итүдән баш тартса, дөрестлектә Аллаһуга итагать итүдән баш тарткан буладыр. Без сине итагать итмәгән кешеләрне саклаучы итеп җибәрмәдек. Мунафиклар үз алдында: "И Мөхәммәд галәйһиссәлам, сиңа итагать итәбез", диләр. Әгәр синең яныңнан чыгып китсәләр, алардан бер таифа кич булгач җыелып, синең яныңда сөйләгән сүзләрдән башка сүзләрне сөйли. Ягъни рәсүлгә итагать итмәгез, диләр. Аллаһ мунафикларның үзгәртеп сөйләгән сүзләрен язар, алардан киселер һәм һәр эштә Аллаһуга гына тәвәккәл кылыгыз. Һәр эштә ярдәм итүче ва туры юлга күндерүче вәкил булырга Аллаһ үзе җитәдер. Ни өчен күп кешеләр Коръәннең мәгънәсен фикерләп, уйлап карамыйлар? Шын күңелдән фикерләп укысалар, әлбәттә, Коръәннең Аллаһ сүзләре икәнен белер иделәр. Әгәр бу Коръән Аллаһудан башка бер кешенең сүзләре булса иде, әлбәттә, кешеләр ул Коръәндә бер-берсенә каршы булган сүзләрне күп табар иделәр. Әгәр мунафикларга сугыш сәфәрендә булган мөселманнарның сугышка әзерләнмичә тыныч торулары яки душман гаскәреннән курыккан хәбәрләре килсә, ул хәбәрне шатланып, халык арасына фаш итәләр. Мөселманнар күңеленә курку салыр өчен. Әгәр ул хәбәрне рәсүлгә һәм мөселманнарның әмирләренә генә әйтсәләр иде, ул вакытта ул хәбәрне рәсүл һәм әмирләр генә белеп, тиешсез кешеләргә фаш булмас иде. И мөэминнәр, әгәр сезгә Аллаһның фазиләте, юмартлыгы һәм рәхмәте булмаса иде, әлбәттә шайтанга ияреп һәлак булыр идегез. Мәгәр шайтанга иярмичә бик азларыгыз калыр иде. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, Аллаһ юлында сугыш кыл. Пәйгамбәрлек эшеннән башка эш белән бурычлы ителмәссең. Сугыш лазым булганда, мөселманнарны сугышка кызыктыр. Шаят Аллаһ кафирләрнең мөселманнарга булган каты зарарын тыяр. Аллаһ зарар бирүдә катырак һәм газап кылуда да катырактыр. Бер мөэмин авырлыкта калган яки хаксыз җәберләнгән мөэминнәргә ярдәм итсә, аларга шәфкатьле сүзләр әйтсә, үзенә дә кылган изгелеге хәтле өлеш булыр. Ва бер кеше хаксыз мөэминнәргә нинди дә булса зарар ирештерсә, үзенә дә шул хәтле зарар ирешер. Аллаһуның һәр нәрсәгә көче җитә торган булды. И мөэминнәр, әгәр сезгә берәүдән бүләк бирелсә, бүләк бирүчегә артыграк бүләк бирегез, яки үзегез алган бүләк хәтле бирегез. Шиксез, Аллаһ һәр нәрсәне хисап кылучы. Бүләкнең һәр мөэмин өчен мөмкин һәм лазым булганы сәлам бирү һәм кайтарудыр. Аллаһудан башка илаһа мәгъбуд юк, мәгәр Аллаһ үзе генә. Кыямәтнең булачагында һич тә шик юк. Ул көндә Аллаһ әлбәттә сезне хөкем итәр өчен җыяр. Аллаһудан да дөресрәк сөйләүче бармы? Әлбәттә юк. Аллаһуның кыямәт була дигән сүзе әлбәттә карар кылынган сүздер. И мөэминнәр, ни булды сезгә? Мунафиклар турында икегә бүленәсез. Аллаһ аларны мөселман булганнарыннан соң мунафиклык кылганнары сәбәпле әүвәлге кафирлекләренә кайтарды. И мөэминнәр, Аллаһ адаштырган кафирләрне,
яки мунафикларны туры юлга күндермәкче буласызмы? Юк, күндерә алмассыз. Аллаһ бер кешене адаштырса, ул кешегә туры юлны тапмассың. Ул мунафиклар үзләре имансыз булганнары кебек, сезнең дә имансыз булуыгызны телиләр. Әгәр аларга иярсәгез, алар белән бер тигез кафир булыр идегез. Шулай булгач, алардан һич кемне дус тотмагыз. Исламны кабул итеп, динне куәтләр өчен һиҗрәт иткәннәренә чаклы. Әгәр ул мунафиклар тәүбә итеп чын мөселман булудан баш тартсалар, аларны кайда тапсагыз шунда тотып үтерегез, чөнки үзләре шулай эшлиләр. Кафирләрне һәм мунафикларны һич тә вәли һәм дә ярдәмче итеп алмагыз. Мәгәр алар белән сезнең арада сугыш маусулыгы булса, кафирләрне үтермәгез. Шулай ук кафирләрне яклап сезгә каршы сугышуны һәм сезне яклап кафирләргә каршы сугышуны да мәкрәх күрүдән күңелләре тарыгып, синең яныңа килгән, бер якада катнашмыйча сугышсыз турырга теләгән кешене дә үтермәгез. Әгәр Аллаһ теләсә иде, бер якада катнашмый торган кафирләрнең күңеленә сезнең белән сугышу теләген салыр иде. Ул вакытта алар әлбәттә сезнең белән сугышыр иделәр. Ул кафирләр сездән аерылгач, сезгә каршы сугыш кылмаслар һәм сезнең белән сугышмаска сулух төзесәләр, Аллаһ ул кафирләр зарарына йөрергә сезгә юл ачмады. И мөэминнәр, икенче төрле кафирләрне дә табарсыз. Алар ышанычлы булган булып, сезне тынычландырырга тырышырлар һәм үз кавемнәренә дә ышанычлы булуны теләрләр. Һәр кайчан алар кафирлеккә яки мөселманнар белән сугышырга чакырылсалар, әлбәттә кайтып төшәрләр көферлеккә һәм мөселманнар белән сугышырга. Әгәр ул кафирләр сездән аерылып ерак китмәсәләр, сезнең белән сугышмаска сулух төземәсәләр һәм сугыштан кулларын тыймасалар, ул вакытта аларны кайда очратсагыз шунда тотып үтерегез. Сезнең белән һәр вакыт сугышырга теләгән кафирләр зарарына сезгә тулысынча ирек бирдек, ягъни үзләре сугышны теләгәч, сугышыгыз алар белән һәм үтерегез. Бер мөэминнең икенче мөэминне үтермәге һич тә дөрес булмас. Мәгәр хаталык белән үтерсә, кафарат лазым булыр. Бер мөэмин хаталык белән бер мөэминне үтерсә, кафараты мөэмин булган бер кулны азат итүдер һәм үтерелгән мөэминнең варисларына кан хакын түләүдер. Мәгәр варислар гафу итсәләр, бернинди җәза бирелми. Әгәр хаталык белән үтерелгән кеше дошманыгыз булган кавым эчендәге мөэмин булса, кафараты бер мөэмин кулны азат итмәктер. Әгәр хаталык белән үтерелгән кеше сугышмаска арагызда сулух төзелгән кафирләрдән булса, кафараты үтерелгән кешенең варисларына кан хакын түләү һәм бер мөэмин кул азат итүдер. Әгәр үтерүченең кан хакын яки кул азат итәргә көче җитмәсә, туташтан 2 ай ураза тотмактыр. Аллаһ аның гөнаһын гафу итсен өчен. Аллаһ һәр нәрсәне белүче, гаделлек белән хөкем итүче булды. Бер мөэмин хатасыз, хаслап бер мөэминне үтерсә, аның җәзасы мәңге калган хәлдә җәһәннәмдер. Аллаһ аңа ачуланды ва ләгънәт кылды һәм аңа улы газап әзерләде. И мөэминнәр, әгәр Аллаһ юлында сугышта йөрсәгез, акырынлык белән ачыклагыз, кешеләрне яхшылап таныгыз, сәлам биреп үзегезгә итагать иткән кешегә син мөэмин түгел димәгез һәм дөнья малына кызыгып аны үтермәгез. Бит Аллаһ кулындадыр күп ганимәтләр. Башка үзегездә шундый идегез. Аллаһ сезгә ингам кылды һәм һиҗрәт итеп чын мөселман булу белән ачыкландыгыз. Шулай булгач, ныклап тикшерегез. Гафиллек белән мөэминне үтермәгез. Дөреслектә Аллаһ сезнең кылган эшләрегездән хәбәрдар. Гызырсыз сугыштан калган мөселманнар, җаннары һәм тәннәре белән Аллаһ юлында сугышкан мөселманнар белән бер тигез булмаслар. Җаннары һәм маллары белән Аллаһ юлында сугышкан мөселманнарны Аллаһ гызырсыз сугыштан калган мөселманнардан дәрәҗәдә артык итте. Аллаһ иманлы мөселманнарның һәммәсенә дә әҗрне яки җәннәтне вәгъдә итте һәм Аллаһ юлында сугышкан мөселманнарны өйдә калган мөселманнарга караганда олы әҗр бирү белән артык кылды. Аллаһ аның юлында сугышканнарга күп дәрәҗәләр бирде, гөнаһларын гафу итте, үзләренә рәхмәт кылды. Аллаһ үзенә итагать иткән мөэминнәрне ярлыклаучы һәм аларга рәхмәт кылучы булды. Дин өчен һиҗрәт итү лазым булып та, һиҗрәт итмичә үзләренә зулым кылган кешеләрнең рухларын алучы газап фәрештәләре әйтерләр: "Ни булды сезгә? Динегез бик зәгыйф", дип.
Ул кешеләр әйтерләр: "Без кафирләр кулында гаҗиз булдык. Шул сәбәпле динебездә күп кимчелекләр кылдык", дип. Газап фәрештәләре әйтте: "Эй, Аллаһ җире сезгә киң иде түгелме? Сезгә дин иркен урынга күчеп китү лазым иде. Ни өчен күчмәдегез?" дип. Күчәргә мөмкинлекләре була торып та, дин өчен күчмәгән кешеләрнең урыны җәһәннәм. Ул җәһәннәм нинди яман урындыр. Әгәр торган җирдә дингә тарлык булса, көче җиткән кешегә иркен урынга күчү фарыздыр. Мәгәр күчәргә көче җитмәгән зәгыйфь ирләргә, хатыннарга һәм балаларга күчмәгән өчен җәһәннәм газабы булмас. Алар торган җайларында кафир кулыннан кутылырга хәйлә тапмасалар, яки күчеп китәргә ничек тә көчләре җитмәсә. Бу гозерле кешеләрне Аллаһның гафу итүе бик өметледер. Аллаһ гафу итүче, ярлыкаучы булды. Бер мөмин Аллаһ юлында дин өчен һиҗрәт итсә, барган җаенда диндә вә тормышта киңлекне һәм яхшы мөселманнарны табар. Һиҗрәт турында аятлар ингәч, Мәккәдә сырхау булып калган бер сахаба күп акча биреп Мәдинәгә хәтле күтәреп баручыларны яллады. Ләкин Мәдинәгә барып җитә алмыйча юлда вафат булды. Бу аят аның хакында инде. Бер мөмин Аллаһ юлына, Рәсүле янына китмәк өчен өеннән юлга чыкса, соңра юлда аңа үлем ирешсә, дөреслектә аның әҗере Аллаһ хузурында сабит булды. Аллаһ мухаҗир хәлендә үлгән мөминнәрнең әввәлдә булган гөнаһларын ярлыкаучы һәм рәхмәт кылучы булды. И мөминнәр, узын, мәшәкатьле сәфәрдә булсагыз, кафирләрнең сезне үтерергә һөҗүм итәчәкләре күренеп торганда, намазыгызны кыскартып укуда сезгә гөнаһ юктыр. Кафирләр әлбәттә сезгә ачык дошманнардыр. Куркынычлар һәм күтәрә алмаслык авырлыклар булмаганда, мусафирларга намазны кыскартып уку дөрес булмыйдыр. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, әгәр сугыш сәфәрендә сахабалар арасында булып намаз укытсаң, сахабалар икегә бүленеп, бер яртысы коралланып алып намаз сафына бассыннар, бер рәкъәгать укыгач артыгыздагы дошман каршысына килсеннәр. Аннары сахабаларның намазга керешмәгән икенче яртысы синең белән намаз укысыннар, үзләрен саклый торган һәм сугыша торган коралларын үзләренә тагып укысыннар. Рәсүл галәйһиссәлам сахабаларның икенче яртысы белән 2 рәкъәгать укыды, аннары әүвәл 1 рәкъәгать укыган сахабалар белән тагын 1 рәкъәгать укыды. Шулай итеп, Рәсүл галәйһиссәламның 4 рәкъәгать, сахабаларныкы 2 рәкъәгать булды. Кафирләр сезнең коралларыгыздан һәм малларыгыздан гафил булуларыгызны теләп торалар. Һәм аңсыздан сезнең өстегезгә һәммәсе бергә һөҗүм итмәкче булалар. Кафирләр киңәш иттеләр: мөселманнарга намаз укыган чакларында һөҗүм итик, намаз укыганда яннарында корал булмый дип. Шуның өчен Аллаһ сугыш сәфәрендә намаз укыганда коралланып укыгыз диде. Әгәр сезгә сугыш сәфәрендә яңгырдан җәфа ирешсә, яки сырхау булсагыз, ял иткән чакта коралларыгызны һәм калканнарыгызны куеп туруда сезгә гөнаһ юктыр. Лазым булганда сугыш коралларыгызны алыгыз. Дөреслектә Аллаһ кафирләргә хур итүче газапны әзерләде. Әгәр сәфәрдә чакта яки сырхау булганда намазларны үтәсәгез, Аллаһны зикр итегез намазда басып, утырып һәм уң як кабыргага ятып. Әгәр кыенлыктан имин булсагыз, өйдә дә, сәфәрдә дә намазларыгызны ашыкмыйча, шартларын җиткереп үтәгез. Дөреслектә намаз вакыты билгеләнгән фарыз гамәл итеп йөкләтелде. Намазларны вакытында үтәмәгән кеше Аллаһ газабыннан имин була алмас. Кафирләр белән сугышканда зәгыйфлек һәм куркаклык күрсәтмәгез. Бәлки батырлык һәм гайрәтлекне күрсәтегез. Әгәр сугышта җәрәхәтләнгән булсагыз, сезнең кебек үк кафирләр дә җәрәхәтләнделәр. Сез кафирләр өмет итмәгән нәрсәне Аллаһудан өмет итәсез, ягъни аның ярдәмен, ризалыгын һәм җәннәтен өмет итәсез һәм өмет итегез. Аллаһ белүче, хөкемче булды. Әлбәттә, без сиңа Коръәнне хаклык белән иңдердек. Кешеләр арасында Аллаһ теләгәнчә гадел хөкем итмәклеген өчен. Шулай булгач, һәрбер хәлдә хыянәтчеләрне яклап, алар файдасына дәгъвачы булмагыз. Яна Аллаһның ярлыкавын сора. Әлбәттә, Аллаһ ярлыкаучы, рәхмәт кылучы булды. Яна үзләренә хыянәт иткән кешеләрне һәм ялганчыларны яклап тартышма. Аларның эшен дөрескә санама. Бит Аллаһ хыянәтче гөнаһкар кешеләрне һич тә сөйми. Хыянәтче кешеләр урлаган әйберләрен яки башка яман эшләрен кешеләрдән яшерәләр. Ләкин Аллаһудан яшерә алмаслар. Хәлбуки аларның хыянәтләрен карап торыр өчен Аллаһ алар белән бергәдер. Кич белән
Аллаһ риза булмый торган сүзләрне сөйләгән вакытларында. Әлбәттә, Аллаһ хыянәтчеләрнең эшләрен чорнап алучы. И сез ушбу хыянәтче, ялганчы мунафикларны яклаучылар, аларны гаебе юк дип хакка каршы тартыштыгыз дөньяда. Ахирәттә аларны яклап, Аллаһ белән кем тартышыр? Яки аларны химая кылыр өчен кыямәт көнендә алар файдасына кем вәкил булыр? Юк. Аларны яклаучы булмас. Берәү яман эшләр кылса яки үзенә зулым итсә, соңыннан тәүбә итеп Аллаһудан ярлыкауны сораса, әлбәттә, Аллаһуны ярлыкаучы һәм шәфкать итүче табар. Берәү гөнаһны кәсеп итсә, фақат үзе өчен зарарны кәсеп иткән буладыр. Бит Аллаһ гөнаһ кылучыны белеп хөкем итүче булды. Яна берәү хаталыкларны ва гөнаһларны күп кәсеп итсә, соңра гаибсез кешеләрне төһмәт кылса, ягъни үзенең гаибе белән башкаларны гаипләргә тырышса, дөрестлектә ул ачык бөхтанны һәм зур гөнаһны йөкләп алды. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, әгәр сиңа Аллаһның фазилы һәм рәхмәте булмаса иде, әлбәттә мунафиклардан бер фирка сине гадел хөкемнән адаштырырга теләделәр. Әгәр Аллаһ вахи белән эшнең сирен ачмаган булса, әлбәттә адашкан булыр идең. Ләкин Аллаһ ирек бирмәгәч, алар сине адаштыра алмадылар, мәгәр үзләрен адаштырдылар. Һәм алар сиңа һич нәрсәдә зарар итә алмаслар. Аллаһ сиңа Коръән һәм хикмәт иңдерде ва белмәгәнеңне белдерде, һәм Аллаһның юмартлыгы сиңа бик улы булды. Мунафикларның һәм башка инсафсыз кешеләрнең нәфесләре теләгәнчә үзара күп сөйләшүләрендә, әлбәттә, хәйр файда юктыр. Мәгәр берәү мохтаҗларга, Аллаһ юлына садака бирергә кешеләргә әмер бирсә, яки яман эшләрдән тыеп, яхшы эшләргә өндәп әмер бирсә, яки кешеләр арасын төзәтергә, яхшыртырга өндәп әмер бирсә, әнә шул кешенең сүзләрендә хәйр һәм файда бардыр. Әйтелгән бу хәйрле эшләрне бер мөмин Аллаһ ризалыгына гына өстәп эшләсә, biz аңа тиздән олы әҗерне, ягъни җәннәт нигъмәтләрен бирербез. Берәү яңа Коръән дәлилләре белән туры юл күрсәтеп, шәригать хөкемнәре өйрәтелгәннән соң Рәсүлгә хилафлык эшләгән эшләрне эшләсә, мөселман булмаган кешеләр, кирәк яһүд, насара булсын, кирәк дәһриләр булсын, диндә аларга итәгать итү, аларның юлына керү һәм аларның гадәтләрен үзләштерү мөселманнарга харамдыр. Бу эшләрне берәү ихтияр итсә, риза булып шул юлга кирсә, әлбәттә аның күңелен шул юлга беркетербез. Аннары шул юл белән җәһәннәмгә барып керер. Ул җәһәннәм кайтачак урынның нинди яманыдыр. Аллаһу Тәгалә әлбәттә үзенә тиңдәшлек кылуны ярлыкамас. Мәгәр тиңдәшлек кылу гөнаһыннан башка гөнаһны үзе теләгән кешедән ярлыкар. Берәү кемнедер, нәрсәнедер Аллаһуга тиңдәш кылса, ул кеше хактан бик ерак адашу белән адашты. Мөшрикләр Аллаһуга гыйбадәт кылмаслар, мәгәр җансыз нәрсәләргә гыйбадәт кылырлар. Яна алар гыйбадәт кылырлар Аллаһның рәхмәтеннән сөрелгән шайтанга. Аллаһ шайтанны ләгънәт кылды, рәхмәтеннән сөрде. Шуннан соң Иблис әйтте: "И Раббым, бәндәләреңнән миңа насип булган өлешне алырмын, аларны үземә ияртермен" дип. Әлбәттә, аларны адаштырырмын һәм күңелләренә төрле батыл, ялган сүзләрне салырмын, яна хайваннарыгызның кулакларын кисегез дип әмер бирермен, кисәрләр. Яна Аллаһ түзгән мәхлукларны үзгәртегез дип әмер бирермен, үзгәртерләр. Берәү Аллаһ хөкемнәрен куеп шайтан хөкемнәренә иярсә, аны үзенә вәли итеп алса, дөрестлектә ул кеше ачык һәлак булу белән һәлак булды. Мәңгегә хәсрәттә калды. Шайтан үзенә ияргәннәрне фәкыйрлек белән куркытыр. Фәкыйрләргә мал бирмәгез, аларның фәкыйрлеге сезгә югар дип куркытыр. Шайтан кулына төшкән кешеләр фәкыйрләргә ярдәм итә алмаслар. Шайтан үзенә ияргән кешеләрне җәһәннәм газабы белән куркытмас, мәгәр төрле юллар белән аларны алдар. Шайтанга ияргән кешеләрнең урыны җәһәннәм. Алар аннан котылырга һич юл тапмаслар. Иман китереп, Коръән өйрәтүе буенча изге гамәлләр кылучыларны җимеш агачлары астыннан елгалар агучы җәннәтләргә тиздән керттербез. Алар анда мәңге калырлар. Аллаһның вәгъдәсе хак. Сүз сөйләүдә кем Аллаһудан да дөресрәк сөйләр? И мөминнәр, эш бөтенләй сез теләгәнчә булмас, һәм китап әһле яһүд ва насара теләгәнчә дә булмас. Ягъни, нәфесе кушканны эшләп һич кем һидаятле дә җәннәтле дә була алмас, мәгәр Аллаһ кушканнарны эшләп кенә һидаятле дә җәннәтле булыр.
Берәү явыз эшләр кылса, ягъни Аллаһуга итагать итмәсә, шул явызлыгы белән җәза кылыныр. Аллаһудан башка аңа вәли һәм ярдәмче табылмас. Берәү чын мөмин хәлендә изге гамәлләр кылса, кирәк ир булсын, кирәк хатын булсын, алар җәннәткә керерләр һәм аларга җеп очы хәтле дә зулым кылынмас. Берәү йөзен Аллаһуга тәслим кылса, ягъни ислам юлы белән Аллаһуга тапшырылса, һәм Коръән өйрәтүе буенча изге гамәлләр кылса, аннары Ибраһим диненә ияреп хаклык тарафынан ныклап юнәлсә, әнә шул кешенең диненнән дә күркәмрәк дин булырмы? Бит Аллаһ Ибраһимны үзенә дус итеп алды. Җирдә һәм күкләрдә булган нәрсәләр һәммәсе Аллаһ милкедер, һәм Аллаһ һәр нәрсәне чорнап алучы. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, синнән хатыннарның мирасы хакында фәтва сорыйлар. Син аларга әйт: хатыннарның мирасы хакында Аллаһ үзе фәтва бирә, һәм ятим булган хатыннарның фарыз булган өлешләрен бирмисез, шул хакта укылган аятлар фәтва бирә дип. Дәхи ятим хатыннарны ирләргә никахландырмыйсыз, шул хатыннарның һәм зәгыйф балаларның мирасы хакында һәм дә ятим балалар хакында гадел булырга Коръән фәтва бирәдер дип әйт. Әгәр хәерле эшләрдән, изге гамәлләрдән кылсагыз, Аллаһ әлбәттә аны белүче булды. Әгәр бер хатын иренең бизгәнен яки талак кылырга теләгәнен сизсә, бу хатын белән иренең арасын төзәтеп дуслаштыруда гөнаһ юктыр. Килешү, гафу итешү аерылышудан хәерле. Нәфесләр саранлыкка хәзерләнеп торырлар. Әгәр нәфесне җиңеп, бер-берегезгә изгелек итешсәгез һәм җәбер зулым итешүдән саклансагыз, бит Аллаһ сезнең кылган эшләрегездән хәбәрдар булды, сезне сәгадәтле итәр. Карт хатын белән яшь хатын арасын тигезләргә тәкатегез җитмәсә, тигезләү өчен ныклап тырышсагыз да, шулай да яшь хатыннарыгыз ягына бөтенләй авышып, карт хатыннарыгызны нәүбәттән өлешсез итеп, ирсез хатыннар кебек калдырмагыз. Әгәр хатыннарыгыз арасында түзеклек белән торсагыз һәм зулымнан саклансагыз, шулай булганда әлбәттә Аллаһ кимчелекләрне ярлыкаучы ва рәхмәт итүче булды. Әгәр ир белән хатын килешә алмыйча аерылышсалар, Аллаһ үзенең рәхмәте белән икесен дә моңсыз кылыр. Бит Аллаһ киң рәхмәтле ва мәслихәтчә эш кылучы булды. Җирдәге ва күкләрдәге һәр нәрсә Аллаһ милкедер. Алар белән үзе теләгәнчә эш кылыр. И мөминнәр, дөреслектә без сезгә һәм сездән әүвәл булган китап әһелләренә әмер бирдек, васыят әйттек. Аллаһ хөкемнәрен бузудан сакланыгыз, зулым кылмагыз, Аллаһудан куркыгыз дип. Әгәр Аллаһуга карышып кафирлек кылсагыз, җир ва күкләрдә булган һәр нәрсә Аллаһу Тәгаләнеке, Аллаһ бай һәм мактаулы. Җирдә, күктә булган һәр вөҗүд Аллаһуныкыдыр. Яна барча кешеләр өстеннән эш йөртергә көчле, гадел вәкил булырга Аллаһ үзе җитәдер. И кешеләр, әгәр Аллаһ теләсә, сезне гөнаһларыгыз сәбәпле бөтен нәселегез белән һәлак итеп юк кылыр да, сезнең урыныгызга үзенә итагать итә торган кавымны китерер. Аллаһ бу эшне эшләргә кадир булды. Берәү дөнья байлыгын теләр булса, дөнья байлыгы да, ахират байлыгы да Аллаһ кулындадыр. Дөньяны кәсеп итүчегә дөньяны, ахиратны кәсеп итүчегә ахиратны бирер. Аллаһ ишетүче ва күрүче булды. И мөминнәр, гәһәтләрегезне Аллаһ ризасы өчен үтәгәнегез хәлдә һәр вакыт гаделлектә булыгыз. Бу гаделлек гәрчә үзегезнең, ата-анагызның һәм якын кардәшләрегезнең зарарына булса да, дөрес шәһадәт бирегез. Сез шәһадәт биргән кешеләр кирәк бай, кирәк ярлы булсыннар, дөрес шәһадәт бирегез. Байга да, ярлыга да сезгә караганда Аллаһ артыктыр. Хактан үтеп китмәг өчен иярмәгез. Әгәр шаһидләр яки вәкилләр булган хәлне үзгәртеп шәһадәт бирсәләр, яисә шәһадәт бирүдән баш тартсалар, Аллаһ әлбәттә кылган эшләрегездән хәбәрдар булды, эшегез буенча хөкем итәр. И ышанучылар, хак ышану белән ышаныгыз Аллаһуга, Рәсүленә иңдергән Коръәнгә һәм әүвәл иңдерелгән китапларга. Аллаһуга хак ышану, аңа итагать итү, гыйбадәт кылу белән, Рәсүлгә хак ышану, аңа иярү белән. Коръәнгә хак ышану, аның илә гамәл кылу белән һәм ахиратка хак ышану, ахиратка әзерләнү белән булыр. Берәү Аллаһуга, аның фәрештәләренә, китапларына, Рәсүлләренә һәм ахират көненә ышануны инкар итсә, яки хак ышану белән ышанмаса, ул кеше бик ерак адашу белән адашты.
Дөреслектә мунафиклар иман китерделәр. Соңра Коръән хөкемнәрен инкар итеп, кафир булдылар. Аннары тәүбә итеп иман китерделәр. Яна Коръән аятларын инкар итеп кафир булдылар. Аннары Коръән хөкемнәрен инкар итүләрен арттырдылар. Инде Аллаһ аларны ярлыклаучы һәм туры юлга күндерүче булмады. Әлбәттә, мунафикларга рәнҗеткүче каты газап булачагы белән хәбәр бир, белеп яшәсеннәр. Мөэминнәрдән башка кафирне дус тоткан мөселманнар мунафиклардыр. Бер мөселман кафиргә дус булса, яки мөселманнарның бөтен хәлләрен кафирләргә яшертен ирештереп торса, ул мөселман мунафик буладыр, башка начарлыгы булмаса да. Әйе, ул мунафиклар өстенлекне кафирләрдән истиләрме? Бит көч-кудрәт һәм өстенлек фақат Аллаһ кулында. И мөэминнәр, дөреслектә сезгә Коръәндә ничә мәртәбә иңдерелде? Кафирләрнең Коръән аятларын инкар итүләрен яки мәсхәрә кылып көлүләрен ишетсәгез, алар арасында утырмагыз. Ягъни аларның бу кабахат эшләре кайда булса да һич тә риза булып тормагыз. Коръән сүзләренә кагылмый торган сүзгә күчкәннәренә чаклы. Әгәр аларның Коръәнгә каршы булган сүзләренә һәм эшләренә риза булып торсагыз, ул вакытта алар җөмләсеннән булырсыз. Шиксез, Аллаһ мунафиклар белән кафирләрне бер җәһәннәмгә җыячак. И мөэминнәр, мунафиклар сезнең хәлегезнең алар файдасына үзгәрмәкне көтәдер. Әгәр сез Аллаһ ярдәме белән бер шәһәрне я бер авылны алсагыз, мунафиклар: "Әйе, без дә сезнең белән бергә түгел идекме? Безгә дә ганимәт малын бирегез" диләр. Әгәр сугышта кафирләр җиңсәләр, мунафиклар: "Әйе, без сезгә мөселманнарның бөтен хәлләрен белдереп тордык түгелме? Һәм мөселманнарны җиңү өчен сезгә ярдәм күрсәттек түгелме? Безгә дә өлеш бирегез" диярләр. Аллаһ кыямәт көнне сезнең белән мунафиклар арасында булган хәл белән хөкем итәр. Мунафиклар Аллаһ хөкем иткәндә дөньядагы кебек төрле сыйфатка керә алмаслар. Аллаһ хак мөэминнәрне имансыз итәргә кафирләргә һич тә юл ачмады. Ягъни кафирләр Коръән белән гамәл кылучы мөэминнәрнең иманын алырга кадир булмаслар. Әлбәттә, мунафиклар Аллаһны алдыйбыз дип уйлыйлар. Аллаһ исә аларны дөньяда һидаяттан, ахирәттә җәннәттән мәхрүм итеп алдаучыдыр. Әгәр мунафиклар намазга торсалар, кешеләргә рияланып, ялкауланып кына торалар. Күңелләре карарланырлык итеп Аллаһны зикр итмиләр, ләкин гафил күңел белән бик аз гына зикр итәләр. Мунафиклар мөэминнәр белән кафирләр арасында ике якның беренә була алмыйлар. Хайран калып йөрмәктәдер. Аларны кафирләр дә, мөэминнәр дә яратмый, чөнки дөньяда иң яман кеше мунафиктыр. Әгәр Аллаһ берәүне адаштырса, син аңа туры юлны һич тә тапмассың. И мөэминнәр, мөэминнәрдән башка кафирләрне дус тотмагыз. Ягъни дусларыгыз мөэминнәр генә булсын. Әллә сез кафирләргә дус булуыгызны Аллаһ сезне газап кылсын өчен дәлил булуны телисезме? Ягъни кафирләргә дус булуыгыз алар белән бергә газап кылынуыгызга сәбәп булыр. Кафирләргә дус булып мунафик булган мөселманнарның кайтачак урыны шиксез җәһәннәмнең иң түбән катлавындадыр. Аларны җәһәннәмнән коткарырга ярдәмче таба алмассың. Мәгәр җәһәннәм астында калмаслар мунафиклыктан ныклап тәүбә итсәләр, күңелләрен вә гамәлләрен төзәтсәләр, Аллаһның Коръәндәге хөкемнәренә ябышсалар һәм диннәрен ихлас күңелдән Аллаһ ризасы өчен генә тотсалар, ул чагында алар мөэминнәр белән бергә булырлар. Аллаһ тиздән мөэминнәргә олы әҗр, җәннәт нигъмәтләрен бирер. И мөэминнәр, әгәр чын ышанып, Коръән белән гамәл кылсагыз һәм нигъмәтләргә шөкр итсәгез, Аллаһ сезнең газабыгыз белән нишләсен? Ягъни ни өчен сезне газап кылсын? Шиксез, Аллаһ чын мөселманчылыкның хакын җәннәт нигъмәтләре белән түләүче һәм һәр нәрсәне белүче булды. Яман сүз белән кычкырып сөйләүне Аллаһ сөймидер. Мәгәр берәү хаксыз зулым кылынса, ягъни җәберләнүче чарасыз булып залимгә каршы яман сүз әйтсә, гөнаһ булмас. Аллаһ сүзләрне ишетүче, күңелләрне белүче булды. Әгәр зарар итүчегә изгелекне күрсәтеп, яки яшертен кылсагыз һәм гафу итсәгез, бу эш холыкның яхшылыгыннандыр. Аллаһ төзәлүчеләрне гафу итүче һәм азганнарны газап кылырга көче җитүче булды. Аллаһуга һәм рәсүлләренә ышанмаучылар Аллаһ белән аның рәсүлләре арасын аерырга телиләр. Рәсүлләрнең бәгъзисенә ышанабыз, бәгъзисенә ышанмыйбыз диләр.
һәм алар ышану белән ышанмау арасын юл итеп алырга телиләр. Ышану белән ышанмау арасында булган кешеләр хак кафирләрдер. Кафирләргә хур кылучы газапны әзерләдек. Аллаһуга һәм Рәсүленә ышанучылар Рәсүлнең арасын аермыйлар, һәммәсенә бер тигез ышаналар. Бу хак мөэминнәргә әҗерләрен тиздән бирербез. Аллаһ хак мөэминнәрне ярлыкаучы һәм аларга рәхмәт кылучы булды. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, китап әһелләре синең аларга күктән китап иңдермәгеңне сорыйлар. Мусадан кавеме моннан да зурракны сорадылар. Әйттеләр: "Безгә Аллаһны ачык итеп күрсәт", диделәр. Аларны зулымнары сәбәпле Аллаһ нуры көйдерде. Алар Аллаһудан хак динне бәян итүче китап килгәннән соң бузау ясап, шул бузауга табындылар. Аннары тәүбә иттеләр, без аларны гафу иттек. Һәм Мусага ачык дәлилләрне, мөгъҗизаларны бирдек. Куркытып, алардан гахет алмак өчен өсләренә тур тавын күтәрдек һәм Әриха шәһәренә түбәнчелек белән кирегез дидек. Яна аларга әйттек: "Шимбә көнне чиктән чыкмагыз" дип, һәм алардан авыр гахетне алдык. Гахетләрен бузулары, Аллаһуның аятларын инкар итүләре, пәйгамбәрләрне хаксыз үтерүләре һәм күңелләребез пәрдәләнгән дип әйтүләре сәбәпле аларга төрле газаплар бирдек. Кафирлек кылулары сәбәпле бәлки Аллаһ аларның күңеленә мөһер баскандыр. Инде ул яһүдләр иман китермәсләр, мәгәр бик азлары иман китерер. Аллаһ аларны ләгънәт кылды хакны инкар итүләре һәм Мәрьямгә зур ялган яла якканнары өчен. Ягъни Мәрьям Гайса галәйһиссәламны тудыргач, яһүдләр Мәрьям зинадан бала тудырды дип ялган хәбәр тараттылар. Яна аларны Аллаһ ләгънәт кылды. Без әлбәттә Аллаһ Рәсүле Мәрьям угылы Гайсаны үтердек дигән сүзләре өчен. Алар Гайсаны үтермәделәр һәм асмадылар, ләкин аларның бер юлдашы аларга Гайса сурәтендә күренде. Яһүдләр киңәшләшеп, Гайса пәйгамбәрне үтерергә карар чыгардылар. Гайса алардан качып бер өйгә керде, яһүдләр аның артыннан куа килделәр һәм тотып алыр өчен өйгә бер юлдашларын керттеләр. Ләкин бу вакытта Гайсаны Аллаһ күккә күтәргән иде инде. Кергән кеше өйдән Гайса сурәтендә чыкты, яһүдләр аны Гайса дип белеп тотып астылар. Яһүдләр әлбәттә Гайса хакында ихтилафта булдылар. Әгәр Гайсаны үтергән булсак, юлдашыбыз кайда? Әгәр юлдашыбызны үтергән булса, Гайса кайда диештеләр. Аларның бу ихтилафлары әлбәттә занга иярүләреннән булды. Алар һичшиксез Гайсаны үтермәделәр. Бәлки Аллаһ аны үз хузурына күтәрде. Аллаһу Тәгалә һәр эштә галиб һәм хикмәт белән эшләүче булды. Китап әһелләре, әлбәттә һәммәсе дә Гайсәгә ышанырлар, үлүеннән әүвәл вә Гайса кыямәт көнне аларга шаһид булыр. Ягъни, мин Аллаһ угылымын, миңа гыйбадәт кылыгыз дип әйттемме? Киресенчә Аллаһ ялгыз үзе генә, Аллаһуга гына гыйбадәт кылыгыз димәдемме? Һәм сезгә мөгъҗизалар күрсәтмәдемме? Аллаһ хөкемнәрен сезгә ирештермәдемме? Дияр. Алар Гайсаның сүзләрен дөресләрләр, ләкин файдасы булмас. Яһүдләрдән зулым итүчеләре вә күп кешеләрне Аллаһ юлыннан тыючылары булу сәбәпле әүвәлдә аларга хәлал булган нәрсәләрне хыянәтләре соңында харам кылдык. Яна Аллаһ тарафыннан каты тыелган булсалар да, риба, ришвәт алулары һәм кеше малын юлсыз ашаулары сәбәпле хәлал нәрсәләрне аларга харам кылдык. Һәм яһүдләрнең кафир булганнарына рәнҗеткүче газапны әзерләдек. Ләкин хакыйкый белемгә ирешкән ислам галимнәре һәм сиңа иңдерелгән вә синнән әүвәл иңдерелгән китапларга ышанучы мөэминнәр, алар намазларын үтәрләр, закат садакасын бирерләр һәм Аллаһуга вә ахират көненә нык ышанырлар. Әнә шуларга тиздән олы әҗерне, җәннәтне бирербез. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, сиңа Коръәнне вахий кылдык. Нух пәйгамбәргә һәм аннан соң килгән пәйгамбәрләргә вахий кылганыбыз кебек, вә Ибраһим, Исмәгыйль, Исхак, Яқуб, Гайса, Әйюб, Юнус, Харун, Сөләйман пәйгамбәрләргә вахий кылганыбыз кебек, һәм Давудка Забур исемле китап бирдек. Яна бу сүрәдән элек ингән сүрәләрдә сиңа бәян иткән пәйгамбәрләргә һәм хәлләрен сиңа бәян итмәгән пәйгамбәрләргә дә вахий кылганыбыз кебек, сиңа Коръәнне вахий кылдык. Һәм Аллаһ Муса белән камил сөйләшү белән сөйләште.
Аллаһу Тәгалә ул пәйгамбәрләрне Аллаһуга итагать итүче хак мөэминнәрне җәннәт белән шатландыручы һәм Аллаһуга итагать итмәүчеләргә җәһәннәм газабы булачагы белән хәбәр бирүче илчеләр итеп күндерде. Рәсүлләр үзләренең бурычларын үтәгәннән соң ахирәттә динсезләргә: "И Аллаһ безгә китап иңдермәдең, рәсүлләр күндермәдең" дияргә дәлил булмасын өчен Аллаһ китаплар иңдерде, рәсүлләр күндерде. Коръән белән гамәл кылучыларны газап кылуда Аллаһ кодрәт иясе һәм китаплар иңдерүдә, рәсүлләр күндерүдә Аллаһның эше хикмәтледер. Күпләр ышанмасалар ышанмасыннар, ләкин Аллаһ шаһид булганы хәлдә шаһадат бирер сиңа иңдергән Коръәннең хаклыгы белән. Коръәнне Аллаһ камил белем үлчәве белән иңдерде һәм фәрештәләр дә Коръәннең хаклыгы белән шаһадат бирәләр. Коръән белән гамәл кылучыларга да, гамәл кылмаучыларга да шаһид булырга Аллаһу Тәгалә җитәдер. Коръәнне инкар итеп кафир булган кешеләр башкаларын да Аллаһ юлыннан тыйдылар. Дөреслектә алар хак юлдан бик ерак адашу белән адаштылар. Кафир һәм залим булган кешеләрне Аллаһ ярлыкаячак һәм туры юлга күндерәчәк түгелдер. Мәгәр аларны җәһәннәм юлына күндерер, алар анда мәңге калырлар. Бу эш Аллаһуга бик җиңел булды. И кешеләр, шиксез сезгә Раббыгыздан хаклык белән рәсүл килде. Аллаһуга, Коръәнгә һәм рәсүлгә ышаныгыз. Үзегез өчен хәерледер. Әгәр ышануны һәм Коръән белән гамәл кылуны инкар итсәгез, бит җирдә вә күкләрдә булган нәрсәләр Аллаһуныкыдыр. Сезнең ышануыгызга Аллаһ мохтаҗ түгел. Аллаһ һәр кемнең эшен белүче вә гаделлек белән хөкем итүче булды. И китап әһелләре, динегездә хактан тышкары чыкмагыз. Аллаһ хакында ялганны сөйләмәгез, мәгәр аңа әйтергә тиешле хак сүзләрне генә әйтегез. Мәрьям угылы Гайса Аллаһның рәсүленнән башка һич кем түгел. Ул Гайса Аллаһның бар бул дигән сүзе белән бар булды. Ул сүзне Аллаһ Мәрьямга ишеттерде вә ул сүз Мәрьям карынына рух булып иреште. Аллаһуга вә рәсүлләренә ышаныгыз һәм Аллаһ өч дип һич тә әйтмәгез. Ул сүздән тыелыгыз. Әгәр тыелсагыз, үзегез өчен хәерледер. Дөреслектә Аллаһ тиңдәше юк бер Аллаһудыр. Баласы булудан Аллаһ гаять пак. Янә җирдә, күкләрдәге һәр нәрсә аныкы һәм дә кешеләр өстеннән вәкил булырга Аллаһ җитә. Әлбәттә, Гайса Аллаһуга кул булудан, аңа гына гыйбадәт кылудан баш тартмас. Шулай ук итагать итү белән Аллаһуга якын булган фәрештәләр дә Аллаһуга кул булудан баш тартмаслар. Берәү Аллаһуга гыйбадәт кылудан һәм итагать итүдән баш тартса һәм дә тәкәбберләнсә, Аллаһ аларны тиздән кубарыр һәм үз хузурына җыяр хөкем вә җәза өчен. Аллаһуга ышанып изге гамәлләр кылучыларга Аллаһу Тәгалә әҗерләрен тутырып бирер һәм юмартлыгы белән әҗерләрен арттырыр. Әмма Аллаһуга итагать итүдән баш тарткан, гыйбадәт кылудан тәкәбберләнгән кешеләрне Аллаһ газап кылыр рәнҗеткүче газап белән. Аларга ахирәттә Аллаһудан башка ярлыкаучы, аларга ахирәттә Аллаһудан башка яклаучы һәм ярдәмче табылмас. И кешеләр, дөреслектә сезгә Раббыгыздан ачык дәлилләр килде. Һәм күңелләрне яктыртучы ачык һидаят нуры Коръәнне сезгә иңдердек. Димәк, Коръәннән башка һич кемнең күңеле яктырмас. Әмма Аллаһуга ышанып, аның хөкемнәренә ябышкан мөэминнәрне тиздән үзенең рәхмәтенә һәм дә юмартлыгына кертер вә күндерер аларны үзенең нурлы юлына. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, мирас малы хакында синнән фәтва сорыйлар. Син аларга әйт: кәләләнең мирасы хакында Аллаһ үзе фәтва бирер дип. Кәләлә дип кемнең ата-анасы үлгән, балалары да юк, шул кешегә әйтелә. Әгәр бер ир үлсә, аның ата-анасы һәм баласы булмаса, бер туган кыз кардәше калса, бу кыз кардәшенә үлгән кәләлә малының яртысы тияр. Әгәр кәләлә ир исән калып, әлеге кыз кардәше үлсә, ул кыз кардәшенең баласы калмаса, ул чагында калган малга кәләлә варис булыр. Әгәр кәләлә ир үлеп, аның ике бер туган кыз кардәшләре калса, аларга кәләләдән калган малның 3тән 2 өлеше тияр. Әгәр кәләлә ирнең калган бер туган кардәшләре ирләр һәм хатыннар булса, иргә 2 хатынның өлеше тияр. Булар кәләләдән калган малның 3тән 2 өлешен бүләрләр. Аллаһ сезгә ачык бәян кылыр мирас хөкемнәрен, мал бүлүдә адашмавыгыз өчен. Аллаһ һәр нәрсәне белүче.